Зөлфәт Хәким. Сатирик роман. Ағым суда не булмас. Хәлисә турында айрым роман язып булыр иде. Чөнки ул хатын-кыз, җитмәсә саумчы. Алдынгы сыер саучылар, тракторчы хатын-кызлар турында бик күп китаплар язылды инде. Шуңа күрә мин коммунизм төзүче саумчы Хәлисә турында айрым китап язып тормыйм. Ә бәлки ошбу язмамда аны бераз гына телгә алам һәм шактый кызыклы маҗарада катнашырга мөмкинлек бирәм. Хәлисә дә 40-ка җитеп килә инде. Бик эшчән, оста куллы һәм гарип җире юк бугай. Чибәр мул юкмы, анысын әйтеп булмый. Чөнки сыер саучының киеме белән кыяфәте яшьне билгеләргә дә, төс битне чамаларга да кымычаулый. Хәлисә фермада сыерлар карый, әйдә сырхау әнкәсен тәрбияли. Яшь вакытта аның тирәсендә дә егетләр чуалды, ләкин Хәлисә нишләптер кияүгә чыкмый калды. Ник алай килеп чыкканлыгын ул үзе дә аңламый. Аның каравы, ул хәзер инде танылган саумчы, үзе турында район гәҗитендә дә яздылар, рәсеме дә бар иде. Шулай итеп, бөтен район Хәлисәнең сурәте төшкән гәҗит белән әйбер төрде. Башка хаҗәтләргә дә кулланды. Танылган кеше ул хәзер. Күптән түгел әле значок та бирделәр. Тик нишләптер бәхете генә юк. Ферма белән өй арасында җәй көне җәйләүдә гомере үтеп бара аның. Хәлисә Мәрдәншаны ярата. Яшь вакытта Мәрдәнша Хәлисәне бер тапкыр клубтан өенә кадәр озата барган иде. Бер сүз сөйләшмәде алар. Икесе дә бик курыккан иде. Бер-берсеннән курку шул кадәр көчле иде, шуннан соң алар бөтенләй очрашмаска тырышып йөрде. 20 ел үтте инде Мәрдәнша озата килгән кичтән соң. Ләкин Хәлисәдә мин Мәрдәншага ошыймдыр дигән фикер шул хәтле тирән уелып калган, хәтта әле бүген дә ялгызлыктан быегып беткән күңленең бер почмагында өмет күмере пыскып ята. Яшь яктагы курку юк инде хәзер. Тормыш кыюлыкка да, тупаслыкка да өйрәтеп бетерде. Хәлисә буйдак Мәрдәнша тирәсендә 20 ел чуалырга тырыша инде. Ләкин теге пеләштәре аның турында уйлап та карамый. 2000 елга да күп калмады бит инде. Шул елны дөнья бетәчәк диләр бит. Бөтенләй дә мәгънәсез тәмамланыр микән ни соң Хәлисәнең тормышы? Нинди рәхәт күрде соң ул үз гомерендә? Искитәрлек матур күлмәк кигәне булдымы? Ир назы тәтедеме аңа? Хезмәт, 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 дан, дан, дан. Шул данлы хезмәт өчен генә килде микән ни бу дөньяга сыер саучы Хәлисә? Мәрдәншага да җиңел түгел инде ансы. Ятим үсте, хәзер дә япа-ялгыз. Ичмаса, ул аракы эчеп юана. Хәлисәгә бит эчәргә дә ярамый. Авыл хатыны, мөселман хатыны имеш. Бигрәк кызык инде. Бөтен ил дөм исерек. Ат кебек эшләүчеләр генә, Хәлисә кебекләр генә аек булырга тиеш. Ике ялгыз бергә кушылса, өр-яңа бәхет тумас идемени. Эй, Мәрдәнша, Мәрдәнша, кигән киемең чиста булыр иде. Тупырдашып балаларың үсәр иде. Кырыс холыклы булса да, Хәлисә әнә шундый якты уй-теләкләр белән яши иде. Хәер, аның кырыслыгы шул ир назы күрмәүдән киләдер дә инде. Ялгыз хатыннар явызрак була. Моны медицина гына түгел, һәркем белә. Усал булуына карамастан, Хәлисә бик моңлы хатын. Аның тавышы авыл хатыннарына хас әче булып чыга. Ләкин җанга ятышлы яңгырый. Җирдә Хәлисәнең күзләре дә, борыны да, күкрәкләре дә катнаша. Җаны тәне белән җырлый ул. Бигрәк тә җыр мәхәббәт турында булса. Тирәнрәк уйлап баксаң, төкерергә ул мәхәббәт дигән нәрсәгә. Гомер үтеп бара бит, гомеркәйләр үтеп бара. Югыйсә бала-чага түгел бит инде Хәлисә. Мәхәббәт дип янып киеп йөрергә. Гаилә корып, йорт җир тотып, уртак тормыш алып барырдай кеше кирәк, таяныч кирәк, иптәш кирәк. Шулай да, әмма сөюсез, мәхәббәтсез булмыйдыр инде күрәсең. Күңел ярсый бит, наз сырый. Йөрәк җилкенә әллә нәрсә таләп итә. Теләсә кемгә ятмый шул күңел. Сайлана, эзләнә күңелләр. Әнә бит күрше авылдан чатан Әлекси бик озак бетерелде Хәлисә тирәсендә. Юк, якын да китермәде. Керәшен булганга да түгел, күңеле тартмады, йөрәге кабул итмәде. Әмма Мәрдәнша
аның да ах итәрлек нәрсәсе юк югын. Ах итәрлек җире булса, күптән инде гаилә корып, чын хуҗа булып, кеше төсле яшәр иде. Шулай да үзенә тарта бит Мәрданша. Барыбер никтер якын бит ул. Әллә тыйнак булганга инде, әллә сабыйларча ихлас булганга, әллә башкаларга охшамаган кызык һәм сәер зат булганга. Шайтан белсен. Мәрданша үзе дә сизә. Белә, Хәлисә аны ярата, һәм инде күптән янып киеп йөри. Тик Мәрданшаның аңардан хәбәре юк. Пеләштәре. Бу Хәлисәнең үзәкләре өзелгән вакытларда яратып һәм шул ук вакытта нәфрәтләнеп әйтә торган сүзләре иде. Пеләштәре. Мәрданша кулындагы сулы чүпрәкне идәнгә лаш итеп төшереп җибәрде дә, куркып, артка таба чигенде. Хәлисә! Дип пышылдады ул кытсыз калып. Нинди бәйрәм синдә? Диде Хәлисә гаҗәпләнеп. Кая, бир, идәнеңне үзем юам. Һәм чүпрәкне алырга дип иелде. Бу вакытта Мәрданша бераз аңына килде һәм кычкырып җибәрде. Юк! Юк, юк! Ни ямашың бар миндә? Ул идән чүпрәген эләктереп алды. Нишләп йөрисең син? Туккай, шигырем бозып. Хәлисә баскан урынында катып калды. Нәрсәне бозып дисең? Тукай шигырендә Даяркада Хәлисә дигән кешедә юк, диде Мәрданша, идән чүпрәген әвәләп. Хәлисә аңа сәерсенеп карады да, түргә узып, урындыкка барып утырды. Син нәрсә? Алышына башладыңмы әллә? Диде ул чын күңелдән шикләнеп. Көннәр буе кояш астында утырып, синең башыңа чистек кызу капкан ахрысы. Ул ыкмак килеп торган Мәрданшага мөлаем итеп елмайды. Нәрсә? Әллә минем киләсемне белдеңме? Бәйрәмчә киенгәнсең, музыка уйный. Әллә исле майда сөрткән инде. Мәрданша йөгереп барып тәрәзәдән тышка күз салды. Аннары каушаудан калтыранган тавыш белән «Ни йомышың бар миндә?» дигән соравын кабатлады. «Оятка калдырасың бит мине хәзер!» Хәлисәнең кинәт йөзе караңгыланып китте. «Кемне көтәсең? Сиңа барыбер түгелмени?» диде Мәрданша өзгәләнеп. «Минем янга хәзер үк килергә тиешләр!» Хәлисәнең күзләре дымланды, куллары калтырый башлады. Иреннәре дерелдәде. «Барыбер түгел шул. Син начар нәрсә уйлый күрмә, Мәрданша. Яр буенда пәкеңне онытып калдыргансың. Шуны таптым да китердем менә». Ул пәкене өстәлгә куйды. Мәрданша чакырылмаган кунагы тирәсендә йөгереп йөри башлады. «Рәхмәт, рәхмәт, Хәлисә, гафу ит инде, миңа хәзер берәү килергә тиеш. Бар, кайт, якынлашыр». Соңгы сүзләрен ул ишетелер-ишетелмәс кенә әйтте. Хәлисә елап җибәрде. Мәрданша юеш идән чүпрәген шатырдатып ике куллап кысты. Идәнгә тып-тып итеп Хәлисәнең күз яшьләре һәм чүпрәктән сыгылган су тамды. «Кем соң ул?» диде Хәлисә сулкылдап. Мәрданша кыза башлады. «Канны кыздырма инде, чыгып кит дигән, чыгып кит. Нинди кешесең син, аңламый торган?» Хәлисә әкрен генә урыныннан кузгалды һәм кинәт нәрсәнедер исенә төшергән сыман ялт итеп Мәрданшага карады да, лып итеп кире урындыкка утырды. «Мин моннан бер кая да китмим», диде ул үҗәтләнеп. «Үтерсәң дә китмим». Әйтерсең лә Мәрданшаның бер юлы эченә китереп типтеләр. Башына суктылар, кулларын сындырдылар. «Ничек инде китмисең?» дип ыңгырашты ул, үзен көч-хәл белән юәнләп. «Бу бит минем өем». Хәлисә читкә карады да, «Булсын», диде. Аның тавышында яңгыраган битарафлык һәм шул ук вакытта әллә нинди кыю адымнарга әзер булу Мәрданшаны таң калдырды. Шулай да йорт хуҗасы усаллык белән алдырып булмасын аңлады һәм үзенең тавышына юмалау, тынычландыру, хәтта мактау төсмерләре кертергә тырышты. «Хәлисә, син бит акыллы хатын. Анысын син әйтмәсәң дә беләм», дигән коры җавап яңгырады. «Чыгып кына китсәнә, матурым», диде хуҗа искиткеч ягымлылык белән. «Хатын-кыз килергә тиешме?» Мәрданша бераз буталып калды. «Әйе, юк, әйе». «Безнең авылныкымы?» «Соң инде сиңа ни теге? Каян булса да барыбер түгелмени?» Хәлисә үксергә тотынды. «Барыбер түгел шул. Ничек инде барыбер булсын?» диде ул авызын ямьсез җәеп. «Нишләп шул кадәр каты бәгырьлесең син?» «Нишләгәнсең әле мин, каты бәгырьле булып?» дип акланды Мәрданша. Ул тагын тиз генә тәрәзә янына барып килде дә, елаулап елауга күчкән мескен хатынны тынычландырырга ниятләп карады. «Елама инде, Хәлисә, бар, кайтып ял ит, тынычлан». Хәлисәнең елавы көзге яңгырны хәтерләтте. Аязырга исәбендә дә юк иде. Мәрданша кулындагы идән чүпрәгеннән аерыла алмыйча,
арылы-бирле йөренде. Нишләп син мине ошатмыйсың? Диде Хәлисә бер ноктага карап. Аның тынычлана башлаганын сизгәч, Мәрдәншаның эченә җылы йөгерде. Ул аның янына йөгереп килде дә, ни әйтергә белмәгәч, ошыйсың, зинһар чыгып кына кит, дип сиптерде. Юк, Мәрдәнша, чыгып китмим. Чөнки синең сөяркәңне күрәсем килә. Хәлисә елаудан туктады туктавын, ләкин аның соңгы сүзләре пеләштәрене шунда ук яшен булып сукты. Жүләрләндеңме әллә? Дип кычкырды Мәрдәнша. Мине бәхетсез итәргә уйлыйсыңмы? Шуннан соң ул тагын тиз генә йөгереп барып, тәрәзәдән тышка карады. Эй, кызык кына син, диде Хәлисә. Менә мин дә бәхетсез бит. Мәхәббәтемә җавап бирмисең. Мәрдәнша нишләргә белмәде. Ярсыргамы, әллә тагы да юашрак булыргамы? Нәрсә сөйлисең син? Нинди мәхәббәт була алсын синең белән минем арада? Хәлисә, чибәрем, бар инде, кайтып кит. Юк! Әгәр дә менә хәзер киләсе сөяркәң чибәр, тыйнак, акыллы икән, мин бер сүзсез чыгып китәрмен. Әгәр дә инде ул берәр пүчтәк нәрсә икән, мин аның үзен моннан ычыртып чыгарачакмын. Сабыр хылыклы, юаш кешеләр дә кайвакыт ярсып куя. Андыйлар арасында да җинаятьчеләр, хәтта кеше үтерүчеләр дә очрый. Чөнки түземлекнең дә чиге бар. Һәр нәрсәнең ахыры чиге булгач, түземлекнең дә бетү ихтималы гаҗәп түгел. Шактый озакка сузылган дулкынлану һәм күңел киеренкелеге Мәрдәншаның сирәк тешле авызыннан ямьсез акру булып бәреп чыкты. Ышкын моннан яхшы чакта. Ул идән чүпрәге белән кизәнде, Хәлисә сикереп торды, чөнки пеләштәренең кыяфәте чынлап та куркыныч иде. Ни гаҗәп, Мәрдәнша шунда ук үзен кулга алды. Хәлисә, гафу ит инде, бар, ул килгәнче чыгып кит, оятка калдырма мине. Хәлисә выжлап ишек янына барып җиткәч, ярый, бәхетле бул, диде. Рәхмәт, диде йорт хуҗасы. Ишек шапылдап ябылыр алдыннан, өй эчендә Хәлисәнең җан ачысы белән пеләштәре дигәне ишетелде. Тәрәзә яннан үтеп киткәндә аның пу дигәне, хәтта төкерегенең ләш итеп рәшәткәгә сыланганы да аерым ачык ишетелде. Ниһаять, Мәрдәнша идән чүпрәген морҗа артына ташлады, чиләкне чыланга чыгарып куйды. Шуннан соң бераз ятып торды. Баш эчендә уйлар берүзлексез тулганды. Шундый вакытта килеп керүен караль син аның. Караплар була яздым бит. Кайчан килә инде бу су анасы, Ярый, Хәлисә мондай чакта килеп кермәде әле. Башлар бетәр иде. Эй, Хәлисә. Синең дә бәхетләрең юк инде, син дә бер ялгызың. Гаделша әйтә, Хәлисә сиңа менә дигән пар булыр иде ди. Бигрәк кызык кеше бу Гаделша. Ничек инде гомере буе сыерлар арасыннан чыкмаган Хәлисәгә гыйшык тотып булсын. Мәхәббәт бит ул бик серле, бик татлы нәрсәдер. Хәлисә шундый серле нәрсәнең иясе була аламы инде я? Дурак син, Гаделша. Рәзе Хәлисә белән кинодагы шикелле матур итеп, озак итеп үбешеп була. Яисә теге мин моннан 8 ел элек укыган китаптагы кебек су чәчрәтә куышып, уйнап йөрү мөмкинме Хәлисә белән? Хәлисә мәхәббәт иясе булса, шушы яшенә кадәр ялгыз йөрмәс иде. Гаделша миңа да әйткәли, имеш, мин дә җүнле булсам, 40 яшемә кадәр хатынсыз яшәмәс идем. Юк, Гаделша туган, мин икенче мәсьәлә. Мин бит чын мәхәббәтемне эзлим. Менә мин аны таптым да шикелле инде. Су төбендә икән бит минем мәхәббәтем. Гаҗәп. Ул сикереп торып, тагын тәрәзәдән урамны күзләде. Юк, күренми су анасы. Килер микән? Шул вакыт авыл этләре тагын гауга куптарды. Кемдер тәрәзәне шакыды. Мәрдәнша сискәнеп китте. Пәрдәне ачып карарга исәбе бар иде. Йөрәге җитмәде, курыкты. Ул тагын ары-бире сугылды. Уйнаткычны берничә тапкыр сүндереп яңадан кабызды. Кат-кат үзен көзгедән карады. Тәрәзә тагын берничә тапкыр шакылдагач, ишек дөберди башлады. Су анасы бу. Бик ачулы шакый ишекне дип уйлады Мәрдәнша. Ул йөгереп барып ишекне ачты. Я Ходаем, ник битермисең бу кабахат дөньяны? Ник тизрәк җиткермисең инде ахыр заманны, ник бимазалыйсың фәкыйрь адәми затларны? Мәрдәнша үзенсез калды. Папкасын култык астына кыстырып,
Өйгә участок инспекторы капитан Миңлебаев килеп керде. Совет милициясе 1917 елның 28 октябрендә оештырылган. Бик күп сулар акты инде ул вакыттан бирле. Әллә нинди вакыйгалар булды, бихисап кеше үлде. Алар урынына яңалары туды. Кайдадыр җир титри, вулканнар ата, тайгалар яна, шәһәрләрне су баса, таулар ишелә. Ә милицияга берни юк. Халык милициясе булып, кешеләрнең иләс-миләс аңына сеңгән дә күн итекләре белән бәгырьләрне таптап йөрүен дәвам иттерә. Милициядән авыл кешесенең коты алынып тора. Чөнки милиция кешене алып китә. Алып китү тетрәндергеч, җан ишеткеч процесс. Шәһәр кешесенә ул бәлки алай ук куркыныч та түгелдер. Чөнки кала кешесе гадәттә законнарны да хайран аңлый, урысча да әйбәтләп сөйләшә белә, үзен якларга сүзен дә, җаен да чамалый. Ә менә авыл кешесе милицияга килеп капса, харап. Бигрәк тә алып китсәләр. Авыл татары ни урысча юньләп сөйләшә алмый, ни законнарын аңлап бетерми. Милиция бит ул синең белән үчтеки уйнамый. Ул бит влачның тәмен белә һәм кешене рәнҗетүдән тәм таба. Ул сине параграф белән буа, ныгытып буа, чырайларың зәңгәрләнгәнче. Ул сине статья белән богаулый, кул-аякларың йөрмәслек итеп. Ул инструкциялар белән синең яңакларыңны чабаклый. Ул синең күкрәгеңә пунктлар белән китереп кадый. Ул сине тиз-тиз оештырылган судның карары белән бәреп үтерә дә ала. Сине яклаучы да булмый, чөнки син надан. Надан кешене аны мәңге соңга сукмадылар, надан кешене аны якламадылар да. Сине махсус рәвештә надан итеп тәрбияләгәннәр дә, чөнки надан кешене теләсә кайчан алып китеп була. Надан кешесеннән беркетмәләр, актлар төзү бик җайлы. Томана кешедән сорау алулар да бик рәхәт. Бер гаебе булмаган сурәттә дә мискенне бер-ике юридик термин белән өркетеп, әллә нәрсәләр мыгырдаттырып була. Бу яктагы милициянең төп клиентлары надан, томана, куркак һәм урысча рәтләп сөйләшә белмәгән кешеләр булды. Шундыйларны хөкемгә тартып, милиция дигән кытыч-кыч җәза индустриясенең тамагы туйды һәм шулай итеп, алар погоннар тагып, папка кыстырып, эш күрсәтеп йөрде. Һәм әле бүген дә йөри. Әйе, авыл кешесе алып китүдән бик курка, чөнки кире кайтмавың бар. Ярый ла ул авылда гына сорау алсалар, авылда алай ук нык каушамас та идең. Үз авылың инде ул. Әтегендә, районда, отделда. Анда инде авыл кешесе үзен ит комбинатына чалырга китерелгән сыер сыман хис итә. 1917 елның октябреннан бирле халык милициясе белән халык арасында рәхимсез сугыш бара. Гадел сугыш түгел, пычрак, оятсыз сугыш. Төрмәләрне, зоналарны шыплап тутырсалар да, ул сугышның азагы күренми, киресенчә. Нәфрәт көннән-көн арта, сугыш көннән-көн көчәя. Җырыклы авылыннан алай бик үк ерак түгел Минзәлә каласы урнашкан. Бу кала хакында сүз чыкса, андагы аракы заводын һәм театрны телгә алалар да, шуның белән вәссәлам. Минзәләдә тагын бер искиткеч тарихи истәлек бар ләбаса. 18-нче йөзнең икенче яртысында барокко стилен кысрыклап чыгарып, Русия архитектурасына классицизм юнәлеше бәреп керә. Шул вакытта Әби патша әмере буенча Пугачев восстаниесе хөрмәтенә Минзәлә каласында ныклыгы белән Мисыр пирамидаларыннан калышмый торган архитектура корылмасы төрмә салына. Шул ук елларда төзелгән мәшһүр кышкы сарайның һәм Петерговның авторы Растрелли икәне дә билгеле. Кремль сараен Баженов проектлаганы да мәгълүм. Ләкин кызганыч, Минзәлә төрмәсенең архитекторы билгеле түгел. Аның исеме җинаятчы халкының күңелендә һәм хәтерендә мәңге сакланыр иде. Классицизм стиленә хас колонналары булмаса да, шул ук стильнең билгеләре саналган җитдилек һәм салкынлык Минзәлә төрмәсендә артыгы белән җитәрлек. Бу таш бина бик кунакчыл. Аның кычагы Пугачевлылардан башлап бүгенге рэкетчыларга кадәр үзенә сыендыра ала. Тыштан бик кычкырып тормаса да,
аның эше шактый гаугалы. Минзәлә төрмәсе тикшерү изоляторы. Ягъни җинаятьчеләрнең тикшерү эшләре барышында һәм судтан соң этап көтеп ята торган урын. Монда кеше үтерүчеләр, караклар, көчләүчеләр һәм бер гаепсез кешеләр утыра. Минзәлә төрмәсеннән качучы юк. Башка изоляторлардан еш качалар. Төрле сәбәп белән шылалар төрмәдән, я ирекне артык нык яратудан, я туганнарын сагынып, кайберләрнең әле тагын үтерәсе кешеләре калган була. Менә Минзәлә төрмәсеннән нишләптер качмыйлар? Екатерина икенчегә тарихка ихтирам йөзеннән качмыйлар микән әллә? Бәлки, Пугачевка карата мәхәббәт көчледер. Бусы әлегә сер. Моны әле өйрәнәсе бар. Төрмәнең диварлары биниһая калын, нык һәм чыдам. Шуңа күрә аның эчендә яшәүче гөнаһлы бәндәләрнең язмышлары шартлап сынганы да, гаепсезләрнең җан кычкыруы да стенаның бу ягында йөрүчеләргә ишетелми. 9 кешене суеп үтергән рецидивист белән исерек баштан автобуста пес иткән өчен утыртылган кеше бу төрмәдә бер камерага ябылалар. Нәтиҗәдә, автобуста хаҗәтен башкарган кеше икенче мәртәбә төрмәгә эләккәндә инде абруйлырак статья белән килеп керә. Монда такта урлап тотылган бабай атмасалар ярар иде дип куркып ята. Гомере буе урлап, дәүләт хисабына көн күргән капкырсак, бәлки әле дусларым коткарыр дип юанып яши. Төрмәдә утыручылар үзләрен гаепле санамый. Әгәр дә берәр нишкәрәк күңеллесе үзен гаепле дисә, камерадагы иптәшләре аңа төрмә врачына мөрәҗәгать итеп башын тикшертергә куша. Күрәсең, кеше тоткынлык, әсирлек белән мәңге килешә алмас. Ирекле булуның төп шарты гаепсез булу. Шуңа күрә төрмә халкы үзен гаепле санарга кыймый. Аларны көне-төне бер уй борчый. Югыйсә, дөнья бит булай да инде бик тар. Нишләпсең тагын шуның өстенә төрмәгә дә ябып куялар? 200 ел эчендә дөнья әллә нишләп бетте. Әллә нинди рәвешләргә керде, хәтта кеше үзе дә үзгәрде. Минзәләдә төрмә шулык. Менә бу классика ичмасам, менә бу классицизм. Инде илне ничәнче кат җимереп яңадан төзиләр. Төрмә шул көе. Җәмгыять үсешенең 3 фазасы алмашынуга шаһит булган таш төрмә, әле моңарчы дөнья ишетмәгән яңа фазалар килеп чыкса да, үзенең кунакчыллыгын җуймас. Бу булганчы гыйлдә төрмә генә үзгәрми торган нәрсә булып чыкты. Чын классика, чын классицизм менә шулай була ул. Шулай итеп, Минзәләдә спектакльләр куеп йөргән театр гына түгел, стационар рәвештә эшләп яткан төрмә исемле драма һәм комедия театры да бар. Кызганыч, бу театрның тамашаларын бик күпләр күрми. Чөнки кешеләр арасында таш дивар. Үзебезнең әти-әниләр, абый-апалар, үзебез, балаларыбыз утырса да төрмә әшәке урын булып аңыбызга сеңгән. Туктагыз әле. Андый начар нәрсә булгач, нишләпсең безнең төрмәләр шыгрым тулы? Юк, табышмак бу. Өйрәнәсе бар әле төрмәләрне. Өйрәнер өчен Минзәлә төрмәсен классицизм үрнәген алырга кирәк. Бәлки бу сорауга җавап табып булыр. Төрмәләрне кат-кат ремонтларгамы? Әллә кеше аңына бер уникаль реставрация ясаргамы? Нишләп мин Минзәлә төрмәсе турында күп сөйлим? Моның сәбәбен хәзер үк әйтеп бирәм. Әлеге дә баягы таш төрмәдә участок инспекторы капитан Миңлебаев ярдәме белән бик күп кеше утырып чыкты. Төрмәләр һәм Миңлебаевлар бер бөтен механизмны тәшкил итә, кешене изү, җәберләү механизмын. Төрмәләр булмаса, Миңлебаев та Миңлебаев булмас иде. Мәрдәншаны да шул төрмәгә ябарга исәбе бар иде Миңлебаевның. Чөнки участковыйның эше шул. Ярты ел сайын берәр кешене утыртмаса, димәк участокта инспектор тарафыннан эш алып барылмый. Шуңа күрә форсаттан файдаланып, Миңлебаев безнең Мәрдәншабызга Минзәлә төрмәсенә путевка әзерли башлады. Бик җитди эштә гаепләнә, Пеләшмәрди. Бик авыр җинаять кылган. Моны булай гына калдырырга ярамый. Сонасын көтеп утырганда, аның урынына милиционер килеп керсә, кем генә хушсыз калмас иде икән. Гафу итәрсең, төнлә килеп керүем өчен, диде Миңлебаев, фуражкасын стенадагы кодакка алып куйгач. Эш бик асубый. Кичектергә һич ярамый. Ул барып, уйнаткычны сүндерде. Нишләп болай бик озак ачмый тордың? Йоклаганың дисәм, утың яна, музыка уйный. Мәрдәнша ык-мык килеп, бер урында таптанып торды.
Инспектор аңа усал караш ташлады. Нәрсә син? Язгы ата кассыман бейеп торасың. Утыр да димисең. Мәрдәншаның кайсыдыр җиреннән утыр дигән сүз чыкты. Миңлебаев өстәл янындагы урындыкка утырды да, бөтен авылга таныш булган папкасыннан берничә бит кәгазь чыгарды. Одеколон эчтеңме әллә? Диде ул, чырайын сытып. Исе күзләрне әчеттерә. Юк, сибендем, диде Мәрдәнша. Ул кешеләр өстеннән актлар, беркетмәләр төзүдән ләззәт һәм эчке канәгатьләнү табып яшәүче инспектор үтә җитди кыяфәт белән йорт хуҗасына текәлде. Нишлибез? Тукай шигырендә участковый юк бит, дип җаваплады Мәрдәнша. Кайда юк участковый? Диде Миңлебаев, каршысында басып торган 40 яшьлек сабыйның мискенлегеннән җирәнеп. Участковый бөтен җирдә бар, юкны сөйләп торма. Мәрдәнша өстәл янында утыручы җан басардан күзләрен алырга куркып, караватка барып утырды. Урлашу! Диде Миңлебаев, камчы белән сукканда итеп. Статья! Мәрдәнша сикереп торды да, тыныч кына сүз башлады. Туктале, Тукай шигырендә милиция бөтенләй юк бит. Участковыйның җене кабара башлады. Нәрсә тыкылдыйсың син, дип кычкырды ул. Нинди Тукай шигыре, кем ул? Нишләп белмим мин аны? Кайда милиция юк? Булмаса булыр менә. Уголовный эш ачыла сиңа. Алтын таракны син урладыңмы? Мәрдәншаның бу минуттагы халәтен сүз белән аңлатып булмыйдыр. Әйтерсеңлә аңа кувалды белән суктылар һәм өстенә кайнап торган бер чиләк су сиптеләр. Шулай да ул аңына килде һәм инспектор каршына килеп утырды. Иптәш капитан, тыңла әле. Без аны Гаделша белән Зәй буенда күргән идек. Мин аңа гашыйк булдым. Кемгә? Гаделшагамы? Юк, су анасына. Кемгә? Су анасына. Мин аны өемә алып кайтмакчы идем. Тукай шигырендәге кебек. Революцияга кадәр яшәгән ул шагыйрь. Аның шигырендә бер малай су анасының алтын тарагын урлый. Төнлә су анасы шул малайның өенә килеп алтын тарагын сорый. Малай аңа таракны кире бирә. Ул малайны төрмәгә утыртмыйлармы соң? Юк. Алайса аның әтисе берәр зур начальник булгандыр инде. Белмим. Шигырьдә ул хакта сүз юк. Менә мин дә су анасына гашыйк булдым да, аның алтын тарагын урлап йөгердем. Төнлә өемә килер дип. Бу сүзләрне әйтеп бетергәндә, Мәрдәншаның чырае Миңлебаевның парт билеты кебек кып-кызыл иде. Нишләтмәкче идең соң син аны өеңә китертеп, диде участковый. Гашыйк булуымны сөйләп бирмәкче идем, валлаһи. Миңа аның алтын тарагы кирәк түгел. Карале, Миңлебаев иптәш, син бит мине күптәннән беләсең. Арыш салам урлап тотылгач та, ярты кышлык пешәнемне совхозга тапшырдым бит, хәтерлисеңдер. Кеше әйберсенә минем гомеремдә дә кагылганым юк, карак түгеллә мин. Мәрдәнша мәрхәмәт өмет итеп, күн папка иясенең яшел күзләренә карады. Ләкин ул күзләрдә мехрибан әсәре күренми иде. Гариза язылган бит менә, диде Миңлебаев. Ничек дип атыйсың әле син ул хатынны? Су анасы дипме? Әйе, су анасы. Мәрәш, син аның исемен дә белмисеңме? Су анасының исеме су анасыдыр инде. Ничек? Ул бит аның кушаматыдыр. Исеме ничек соң аның? Нинди кушамат булсын, су анасы ул. Ничек инде су анасы? Су анасы бит ул, диде Мәрдәнша, шуны да белмисеңме дигән шикелле. Теге һаман аңышып җитмәде. Кем? Шул инде, мин гашыйк булган хатын. Миңлебаев шомлана башлады. Туктале, ни сөйлисең син, диде ул, тавышын бераз кысып. Мәрдәнша ничек аңлатырга белми интекте. Озын чәчле, чибәр, судан килеп чыкты да чәчен тарый башлады. Шәрәтән иде. Миңлебаевның күзләре акайды, борын тишекләре киңәйде, портупеясы тартылып шыгырдап куйды. Шул син тарагын урлап качкан хатынмы? Әйе. Су анасымы ни ул? Су анасы дидем бит инде. Да. Белый горячка түгелмесең син дә, гражданин Мәрдәнша? Юк, нинди белый горячка булсын дим инде. Мин бит ашап эчәм. Ул чып-чын су анасы иде. Әкиятләрдә генә очрый торган. Хәзер инде инспектор да Мәрдәншадан шүрли башлады. Шулай бер-берсеннән куркып, алар шактый вакыт утырдылар. Дөресен әйткәндә, участковый Мәрдәншадан түгел, вакыйганың үзеннән куркыбрак калды.
йорт хуҗасының куркуы катлаулырак иде. Монда инде милициядан иркү белән бергә сөйгән ярдан колак кагу куркынычы да кытны алды. Ниһаять, Миңлебаев үзенең участок инспекторы икәнлеген исенә төшерде һәм аңарда курку дигән хис шундук юкка чыкты. Хатын-кыз суда яши ала микәнни? Диде ул ни әйтергә белмәгәч. Су анасы булгач суда яшидер инде, диде Мәрданша. Инспектор торып өстәл тирәли әйләнеп чыкты. Әйтәм, аны бик сәер күренгән иде ул хатын миңа. Мин үзем дә аңардан шикләнгән идем. Аның баш артында яулык белән капланган шүмәләсе бар иде. Чәчен җыеп куйган булгандыр инде, күрәсең. Исем, фамилиясын, адресын сорагач та бутала гына җавап бирде. Менә бу мөгъҗиза ичмаса. Син ул су җанвары белән ничек уртак тел таба алдың соң? Нинди уртак тел табыйм ди? Мин аның белән сөйләшергә дә өлгермәдем. Төнлә өемә килсен дип, мин аның алтын тарагын урлап йөгердем. Миңлебаев Мәрданшаның каршысына килеп басты. Да, гражданин Мәрданша, минем участогымда мондый хәл беренче тапкыр беләсең килсә. Ул бик озак башын чайкап торды. Слушай, Мәрди, син аңа ничек гашыйк булдың соң? Су анасы балык түгелме соң ул? Балыкка охшаган идеме соң? Диде Мәрданша ачу белән. Юк алай. Ну шулай да. Аннан бераз күл балыгы исе килеп киткәндәй булды. Юк, балык түгел ул. Ул дөньяда иң чибәр хатын-кыз. Чибәр, сүздә юк, диде участковый Мәрданша каршысына утырып. Шундый гүзәл малны ничек үзеңне китә алдың син? Үземне китә алмадым әле мин аны. Нишләп ышанмыйсың соң син миңа? Миңлебаев хихылдап көлеп куйды. Кая күрсәт әле? Нинди тараксың ул? Мәрданша сандыктан таракны алып бирде. Менә ул. Инспектор алтын таракны ике куллап тотып таң калды. Да, дип сузды ул, маңгайына тир бәреп чыкканны тоеп. Менә бу расческа ичмасам. Синең чәчең дә юк бит, Мәрди. Бу алтын бөтен авыл халкына теш куйдырырга җитәр иде. Ярар, тарак белән аңлашылды, ди. Таракны ул папкасына тыгып куйды. Син менә аның язган гаризасын укып кара әле. Ихтибар белән укы, җентекләп укы. Ул биргән кәгазьне укыганда, Мәрданша Казан трамваенда барган сыман дер-дер калтырый башлады. Һәм көмешкә кугандагы шикелле шыбыр тиргә батты. Иптәш капитан, ул бит монда, дип мөгердәде ул һәм гариза кәгазен кулыннан идәнгә төшереп җибәрде. Ул бит монда Мәрданша минем белән 3 ай буе яр буенда яшәде дип тә язган. Авырга узганымны белгәч ташлап качты. Алтын тарагымны да алып китте дигән. Чепчи алган бит бу. Миңлебаев рәхәтләнеп килде. Мин ышанам сиңа, диде ул көлеп туйгач. Тик монда шаһитлар да бар шул. Җәйләүдәге сыер савучылар синең балык тотып утырганыңны гел күреп йөргән. Алар судта шаһит булып барачак. Сине яр буенда күргәннәрме? Күргәннәр. Су анасының алтын тарагы синдәме? Синдә. Тарак — вещественные доказательства. Гариза бармы? Бар. Шул җиткән, гражданин Мәрданша. Хәзер законнар хатын-кыз яклы бит. Шуны белмисеңме ни? Мәрданша кинәт җанланып китте. Су буенда күргәннәр дип, анда Гаделша да йөрде бит, балык тотып. Шул тирәдә Саңгыра Нуретдиндә сыер көтүен көтеп йөри. Аңа калса. Миңлебаев өстәлгә китереп сукты. Стоп! Аларны телгә аласы булма. Групповой шәпәргә могут. Үз өстеңә генә алсаң яхшырак булыр. Үзең өчен әйтәм моны, якташ итеп, якын итеп. Әйе, группа белән кылган җинаят өчен катырак җәза бирәләр. Ләкин бу очракта башка төрле сәбәп тә бар иде. Гаделшаның уртанчы малае шин заводыннан участок инспекторына ел сайын берничә покрышка урлап кайта иде. Миңлебаев шуңа күрә Гаделшаны читтәрәк тотып, аны бу матаукта катнаштырмаска тырышты. Саңгыра Нуретдингә килгәндә, ул тинтәктән хатын-кыз белән чуалу буламсың инде. Карчыгы белән дә тыныш алмый. Этле мәчеле яшиләр әле. Мин бит ул хатын белән хәтта таныш та түгел, диде Мәрданша. Инспектор аңа таба сузылып серле итеп елмайды. Сөйлә әле, Мәрди. Ничегрәк булды? Ничек таныштыгыз? Иптәш капитан, иптәш Миңлебаев, диде Мәрданша өзгәләнеп.
Белмим бит мин ул хатынны. Танышыр өчен генә урладым бит мин аның тарагында. Ярар, бөгештермә. Менә бит гариза язылган. Ул идәннән гариза кәгазен алып өстәлгә куйды. Син исеңә төшер әле. Әллә соң аның шибәрлегеннән, рәхәтлектән бөтенләй хәтереңне җуйдыңмы? Чыннан да, әллә соң мин аның белән бераз чуалып алдым микән, диде Мәрданша уйга калып. Миңлебаевның махмырлы күзләре ялтырап куйды. Сөйлә әле, сөйлә. Протокол өчен түгел монысы. Юк, искә төшми. Төшәр. Уголовный эш ачылгач, барысы да хәтереңә төшәр, гражданин Мәрданша. Аның тавышы кинәт элеккечә һәм гадәттәгечә усал яңгырады. Кайда мәтәштегез? Мәрданша ничек аңлатырга белми иза чикте. Мәтәшмәдек тә, нитмәдек тә, диде ул хәлсезләнеп. Миңлебаев тагын юмалауга күчте. Мин бит сиңа чит ят кеше түгел. Сөйлә инде, башка хатыннар төслеме ул, әллә асубыймы, Дөресен әйткәндә, аңардан мин үзем дә баш тартмас идем. Мәрданша сикереп торды. О, мәрди, әллә көнләшәсең дә инде. Да, ничәмә еллар буе милициядә эшләп, участогымда мондый вакыйга беренче тапкыр. Утыр әле, утыр. Сөйлә инде, ничегрәк булды? Ну, кайнар, дәртле нәрсәдер ул чукынчыга? Белмим, диде Мәрданша битараф тавыш белән. Каян белим мин аның ниндилеген? Каян белим. Корсакка ничек узгансың ул алайса? Көтүче Саңгырау Нуретдиннән түгелдер бит? Мәрданша сискәнеп китте. Аллам сакласын. Берүк Нуретдин чуала күрмәсен су анасы белән. Юкса Мәрданша көнләшеп үләчәк. Ул шактый вакыт уйга батып, кукрайып утырганнан соң. Туктале, диде. Әллә соң чыннан да миннән узды микән ул авырга? Бер вакыт бик каты чиерткән иде. Калкавыч юк булды. Кармак таягы дырылдый башлады. Әллә кармак аша берәр ничек булды микән? Ул җавап көтеп катып калды. Әмма Миңлебаев сексопатолог та, гинеколог та түгел иде. Шул сәбәпле бу сорауга җавап бирә алмады. Ул милиционер иде, шуңа күрә булай диде. Белмим, гражданин Мәрданша. Кармак ашадырмы, бармак беләнме, таяк буйлапмы, әллә башка нәрсә ярдәме беләнме? Ярар. Сөйләрсең әле, барысында бәйнә түкмичә сөйләрсең. Һәм нидер язмакчы булып, чиста кәгазь өстенә иелде. Мин бит ул хатынга кагылмадым, дип еламсырады Мәрданша. Алтын таракны да аның белән танышыр өчен генә урладым. Тукай шигырендәге кебек, дип үчекләде инспектор. Хәзерге хатыннар Тукай заманындагы кебек түгел, шул агайны. Хатын кыз эт белән бер ул хәзер. Хатын кызга аңа алимент кына кирәк. Алимент сүзен ишеткәч, Мәрданша сикереп торды да өстәл тирәли йөрергә тотынды. Ниһаять, аның башына барлык иратның кытын ала торган алимент сүзенең чын мәгънәсе барып җитте. Алимент? Нинди алимент? Диде ул. Миңлебаев карахат иде. Каптың син, брат, дип елмайды ул. Сине әбәзәтелни алиментка бирәчәк. Мәрданшаның күңелендә кинәт кенә ниндидер өмет яшене чагылып китте. Һәм аның агарынган чырайында шатлык балкыгандай булды. Ул инспектор янына йөгереп килде. Әйләнсәм, миңа күптән өйләнергә вакыт бит инде. Син гафу ит, конечно. Но андый чибәр хатынның синең ише колхозникка кияүгә чыгасына чырра пычагы белән суйсалар да ышанмыйм. Юк. Алимент дисең инде алайса, иптәш капитан. 25% мәле ул? Әйе, 25%, диде инспектор, папкасын култык астына кыстырып китәргә җыенгач. Фуражкасын кигәч, ул кинәт борылды да шөбһәле тавыш белән өстәп куйды. Юк, мәрди. 25% кына түгел. Игезәкләр булыр микәнни, диде Мәрданша пышылдап. Миңлебаевның күзләре акайды. Игезәкләр генәме соң, Мәрданша, үзең уйлап кара, су анасы булгач, ул бит уылдык чәчәдер. 100 мең уылдык. Бу сүзләрне ишеткәч, Мәрданша аңын югалтты һәм автоген белән кисеп төшерелгән зур тимер кисәге сыман шапылдап идәнгә ауды. Су анасы судка килмәде. Процессны кичектергә булдылар. Мәрданша ябыкты,
муен тамыры тирәсендәге актык чәч бөртекләре дә агарды. Су анасы һаман күренмәде. Судны 4 мәртәбә кичерделәр, ләкин гариза язучы юк та юк иде. Зәй буена җибәрелгән тикшерү комиссиясе бик сыек җавап алып кайтты. Зәй ГРС суны бугач, елга инеш кебек кенә калган. Имеш, су анасы Кама елгасына киткәндер. Ләкин Казан галимнәре Камада Иделдә мазут, төрле химикатлар белән нык пычрана. Шуңа күрә ул елгаларда хатын-кыз түгел, дуңгыз да яшәрлек түгел диделәр. Су анасы Каспий диңгезендәдер дигән фараз прокуратура тикшерүчесенең башында 4 шәркә коньяк эчкәч туды һәм машинистка тарафыннан 6 дәнәдә басылып дөнья күрде. Географияны эшлегә генә белгән прокурор бик озак дөнья картасы тирәсендә йөрде һәм Африка континентыннан Кама белән Иделне эзләп җафа чикте. Әлегедә баягы тикшерүче аңа ярдәмгә килде. Зәй Камага, Кама Иделгә, Идел исә Каспий диңгезенә барып тоташканын әйтте. Прокурор бик озак шикләнеп картага карап торды. Идел Кара диңгезгә кыя иде түгелме соң? Диде ул гаҗәпләнеп. Юк, Каспийга, диде тикшерүче. Елгаларны буру турында сүз алып барганнар иде бит Брежнев заманында. Әллә Иделне Кара диңгездән Каспийга борып өлгерделәр микән, диде прокурор аптырап. Юк, элек тә Каспийга кыйган ул, дип җаваплады тикшерүче. Прокурор тикшерүченең зиһенлегенә сокланып, аның хезмәтенә уңай бәя бирде һәм димәк, су анасы Каспий диңгезендәдер дип куйды. Шунда инде аның урны. Диңгез инде ул. Зәй ише булганчык инеш түгел. Шул ук көнне тикшерүченең бүлмәсенә капитан Миңлебаев белән Мәрдәнша килеп керде. Хөкем эше туктатыла дигәч, Мәрдәнша нишләргә дә белмәде, сөенергәме, көенергәме. Җинаять эшенең туктатылуы бер яктан әйбәт тә, икенче яктан су анасының юкка чыгуы Мәрдәншаның йөрәген сыкратты. Миңлебаев күз кыскач, Мәрдәнша кесәсеннән конверт чыгарып тикшерүчегә сузды. Күпме соң монда? Дип сорады тикшерүче, конвертны кабул итеп. 3000, диде Миңлебаев Мәрдәнша урынына. Тикшерүченең йөзе яктырып китте һәм ул дустана рухта булай диде. Ну тапкансың гашыйк булыр нәрсә. Шулай бик чибәр идемени? Мәрдәнша дәшмәде. Башка вакытта чамалап гашыйк бул. Лучше бөтенләй гашыйк булмаска кирәк. Гашыйк булмыйча гына, мәхәббәтсез генә дә яшәп була бит. Шулай бит, иптәш Миңлебаев. Конечно, дип аның сүзен хуплады капитан. Тикшерүченең бу кыска гына лекциясыннан соң Миңлебаев сүз алды. Моның язмышы ничегрәк булырсың инде? Сүз Мәрдәнша турында бара иде. Әйтерсең лә аның тәкъдире прокуратура тикшерүчесе кулында иде. Ә бит чыннан да шулай, аның кулында. Тикшерүче салкын гына елмайды. Су анасының кайда икәнлеге билгеле түгел. Судка 4 тапкыр чакырып та килмәде. Минемчә, эшне бөтенләй туктатырбыз. Мәрдәнша сикереп торды. Зинһар туктатыгыз. Туктатырга булыр, диде хөкемдар. Тик менә тагын 1000 чамасы кирәк булыр. Шулай дип әйтүе булды, Мәрдәнша җәһәт кенә куен кесәсеннән соңгы 1000 сумын тегеңә чыгарып та бирде. Менә, зинһар өчен, Аллаһ хакы өчен, бөтенләй туктатыгыз, бетерегез бу эшне. Тикшерүче акчаны пинжәк кесәсенә тыгып куйгач, ярый, мин прокуратурада бөтенесен җайлармын, диде. Пожалуй, туктатып булыр бу эшне. Шулай итеп, барлык акчасын прокуратурада калдырып, Мәрдәнша судтан һәм закон чытырманыннан котылды шикелле. Ә тикшерүче тиз арада мондай иштәлектәге кәгазь оештырды. Алтын таракны урлаганны күрүче булмаган, Мәрдәншаны угырлыкта гаепләү дәлилсез. Алтын тарак прокуратурада калды. Әйе, Мәрдәнша суд җәзасыннан котылды. Әмма сөю газабыннан, сагынудан мәңге котыла алмастыр ахырсы. Зәйне тикшерергә барган комиссия елганың хәл-әхваленә дөрес бәя бирде. Зәй елгага охшамаган иде инде. Бетерделәр елганы. Бетерделәр табигатьне. Ил басарга килгән гаскәр кебек, тау артыннан калыккан кара торбалардан хим комбинатының агылы томаннары инде күп еллар буе тирә-якны агулый. Яшьләр шәһәре дип төзелгән сып-сыры, шыксыз таш каланың бөтен пычрагы,
шүбе зәй буена китереп аударыла. Һәм шул шүплек базыннан таралган яман исене сулагач, бу дөньяда гүзәл су аналары, сихри тавышлы кошлар, кара урманнар, шаян шүрәлеләр һәм гомумән әкият барлыгына ышанмый башлыйсың. Шуңа күрә су анасы ерак диңгезгә киткәндер дигән хәбәргә барысы да ышанды. Мондый булганчык инештә ничек яшәмәк кирәк? Сорау алулар, тикшерүләр, судка чакырулар Мәрдәншаның җилеген киптерде. Инде акча төртеп кайткач, милиция белән эшләр тәмамланды дип уйлаган иде ул. Әмма бу матавыклардан тәмам котылырга насыйп булмаган икән әле. Соңгы 1-2 ай эчендә аның йокысының да рәте чираты калмаган иде. Ниһаять, бүген сабыйлар чагына хас булган татлы йокыга талды һәм үзе сыман җүләрләргә генә керә торган төш күрде. Имеш, аның өенә су анасы килеп кергән. «Исәнме, Мәрдәнша?» – диде су анасы якты сагышлы тавыш белән. «Бик арыдыңмы, кадерлем?» Мәрдәнша 2 кулын сузып аңа таба атлады. «Исәнме, матурым? Мин сине шундый сагындым, өзелеп кеттем. Миңа синең алтын тарагың кирәк түгел. Син миңа үзең кирәк. Нишләп син юкка чыктың? Инде сине бер тапкыр гына булса да күрер өчен судларына да, җәзаларына да ризалашкан идем». Су анасы да аңа таба атлады. «Беләм, яратасың син мине. Мин дә сине яратам бит, Мәрдәнша. Мин сине күптән күзләп йөрим. Син балык тотып утырганда, таллар арасыннан һәр вакыт сокланып күзәтә идем». Мәрдәншаның алтын су чәчләренә кагылды. «Чынлапмы?» «Әйе, Мәрдәнша. Мин бит синең белән танышасым килгәнгә чыгып утырдым ярга. Мине килеп кычарсың, үбәрсең дип. Ә син башка юл белән үзеңнеке итмәкче булдың мине. Ләкин мин сиңа үпкәләмим. Мин сине өзелеп яратам. Шуңа күрә ачулана алмыйм». «Чибәрем, нишләпсең син мине алай өзелеп яраткач, шундый ямьсез гариза яздың?» «Әй, Мәрдәнша, минем сине тизрәк үземнең ирем итәсем килде. Сезнең законнар ул яктан бик җайлы бит. Берәрсен үзеңә өйләндерәсең килсә, шаһитлар табасың да, гариза язасың». «Алайса, без бер-беребезне аңламаганбыз икән», – диде Мәрдәнша шатланып. «Икебез дә яхшы ният белән начар юлга басканбыз». «Әйе шу. Нишләп качтың соң син?» «Әй, Мәрдәнша, сезнең участковыйыгызның да күзе төште бит миңа. Теге вакытта синең өстән гариза яздырды да, бәйләнеп теңкәмәт иде. Һәм мин аны үземә якын китермәгәч, алайса безнең юлгада эзең булмасын, бу минем участок», – диде. «Менә ничек икән? Ник шуларны судка килеп сөйләмәскә?» Мәрдәншадан читенсенеп, су анасы башын читкә борды. «Прокуратурада да миңа кызыгып йөрүчеләр бар иде шул. Мин бөтенесен үлчәп, тирәнтен уйладым да Камага киттем. Камада үзең беләсең, фенол, авырый башладым. Аннан Иделгә ачкындым». «Син хәзер Иделдә яшисеңме ни?» «Юк, Иделдә минем туганнарым да, дусларым да юк. Каспий диңгезендә яшим мин хәзер. Анда бер туган апам бар. Сине генә бик сагындым, Мәрдәнша». «Алайса кире монда кайт». «Инде бу хәлләрдән соң кайта алмам. Кичер. Мин сиңа килгәләп йөрермен». Су анасының һәр әйткән сүзе өй эченә яктылык сирпеде. Йорт нигезе белән кузгалып, диңгез уртасында чайкалгандай булды. Мәрдәнша шундый рәхәт тирбәлү тойды. Кинәт ишек алдында чыршу килгән бала чага тавышы ишетелде. «Нинди балалар анда?» «Синең балаларың», – диде су анасы серле елмаеп. «Кара әле, мин сиңа нинди матур су балалары таптым». Мәрдәнша тәрәзә янына барып тышка карагач, чак кына авып китмәде. «Әстәгъфирулла, нишләпсең бик күп булар? Минем өемә дә сыйып бетәрлек түгел». «Без су аналары уылдык чәчәбез бит», – дип җаваплады гүзәл хатын горур тавыш белән. Мәрдәнша аптырашта калды. «Матурым, син соң ничек миннән авырга уздың? Без бит синең белән бер тапкырда теге нитмәдек, йокламадык». Су анасының тавышына үпкәләү төсмере керде. «Сез, ирләр,
Гел шулай, диде ул, иреннәрен турсайтып. Яраткан кешедән йокламыйча да авырга узып була ул. Мәхәббәтең көчле булу кирәк. Яраткан кешең турында көне-төне уйлап йөрсәң дә, корсаклы булып куясың. Кызык икән, диде Мәрданша. Бик кызык икән. Син чынлап да мине шулай нык яратасыңмы? Ярата. Алар кочаклашты. Һәм инде бу вакытта йорт кына түгел, бөтен дөнья чайкала иде. Тарагың прокуратурада, дип пышылдады Мәрданша. Аны кире алып булмас инде. Су анасы кинәт аның кочагыннан шуып чыкты да, артка чигенде. Ах, ул бит минем әбиемнән калган тарак иде. Безгә су аналарына тараксыз һич ярамый. Алтын тараксыз мин чын су анасы түгел бит. Алтын тараксыз мин беркем дә түгел. Биттем мин. Үтердең син мине. Бәгърем, гафу ит мине, диде Мәрданша ачыргаланып. Мин таракны ничек тә кире алырмын. Мин аны һич шиксез сиңа тапшырачакмын. Ышан миңа. Су анасы авыр сулап куйды. Алтын тараксыз яши алмыйм мин. Син шуны белмәдеңмени? Белмәдем шул. Надан бит мин. Син кайгырма. Тарагыңны кайтарырмын, ант итәм. Шул вакыт шаугыр килеп өйгә су балалары кереп тулды. Алар чыршу килеп сикерергә, өй буйлап чабарга уйнарга тотынды. Ниндидер заманча көй яңгырады. Су балалары Мәрданша тирәли бии башлады. Аларга Мәрданша да кушылды. Бии торгач ул хәлдән тайды. Кинәт күк күкрәде, яшен яшнәде, су анасы һәм балалар юкка чыкты. Мәрданша шыбыр тиргә батып уянып китте. Күк күкрәү, яшен яшнәү тикмәгә булмаган икән. Мәрданша күзләрен ачканда, карават янында Миңлебаев басып тора иде. Мәрданша йокысыннан һәм күргән төшеннән ойный алмыйча, шыгырдый сукрана көч хәл белән торып утырды. Участковый янәшә утырып, аның иңеннән кочып алды. Слушай, Мәрди, бер идеям бар, дип башлады ул сүзен. Мәрданша башын чайкап. Юк, диде. Чөнки ул соңгы вакытта суд мәшәкатьләреннән һәм инспекторның төрле идеяларыннан бик нык йончыган иде. Капитан аны тыңларга да теләмәде. Юк димәле син, тыңла башта. Гариза яз. Нинди гариза тагын? Тарак минеке дип яз. Балык тотканда яр буенда таптым диген. 2 шахид булса, эшне йөреп чыгабыз. Моны башкара алсак, без алтын таракны бүләчәкбез. Шахидларга да өлеш чыгарырбыз. Кирәк түгел миңа алтын, дип мыгырдады Мәрданша. Дурак. Һаман шулай хыялыйлыгыңнан арына алмыйсыңмы ни әле пләштәре? Әйе, арына алмыйм. Тфу, шыртили икәнсең, валлаһи. Үзең яз. Минем йокым килә, диде Мәрданша, һәм караватны ямьсез итеп шыгырдатып сузылып ятты. Тор әле, тор. Миңлебаев аны җилтерәтеп торгызды. Мин бит инде булачак шаһитләрне дә таптым. Хәзер алар да килеп җитә. Кемнәр алар? Берсе синең дустың Гадилша, икенчесе көтүче Соңгырау Нуретдин. Мәрданша көч хәл белән урыныннан кузгалды. Бик озаклап чалбарын, күлмәген киде. Шул арада Гадилша килеп тә керде. Саулармысыз? Үз әйдә, утыр, диде Миңлебаев. Онытмадыңмы? Нәрсә такылдарга тиеш икәнеңне? Онытмадым, диде Гадилша. Ул хәтле кабатлауга. Я, кабатла әле. Ул сүзләрне инде мин гүрләргә кергәнче хәтеремдә саклармын. Мин әйтергә тиеш. Әйе, балык тотканда дустым Мәрданша яр буенда алтын тарак тапты. Тарак аныкы. Дөрес, диде участковый, Гадилшаның хәтере яхшы булганга куанып. Кайда теге гыйбат? Ул барып тәрәзәдән карады. Әнә, килә сөйрәлеп. Курка гына Соңгырау Нуретдин килеп керде һәм исәнләшеп нитеп тормыйча түргә узып, урындыкка барып утырды да, томанлы күзләрен идәнгә текәде. Миңлебаев килеп Нуретдинның колагына кычкырды. Нуретдин абый, онытмадыңмы прокуратурада ни дип әйтергә кирәклекне? Нуретдин шактый вакыт дәшми утырганнан соң башын калкытып, диде. Тагы да катырак кычкырырга туры килде. Онытмадыңмы, мин әйтәм, тарак турында ничек сөйләргә, Нуретдин? Нуретдин телгә килде. Юк, онытмадым. Тик менә кайсысы тапты дип әйтергә кирәклеген генә хәтерләмим. Мәрданшамы, әллә Гадилшамы? Миңлебаев кызып китте.
Шукрык, тере. 4 сәгать буе репетиция ясадык бит инде. Мәрданша тапты, Мәрданша. Гаделша тапты дисәң, буталачакбыз. Мәрданша тапты, аңладыңмы? Мәрданша. Кем? Дип кызыксынды Нуретдин. Мәрданша тапты дип акырды инспектор, тәрәзә пыялаларын зыңгылдатып. Аның тавышыннан хәтта түшәм ярыкларыннан шыбырдап туфрак кыйлды. Аңладым, диде көтүче ниһаять, сакал-мыек баскан тупас чырайын сытып. Әллә соң мине алып барып йөрмисезме? Миңлебаев аның тирәсендә бөтерелә башлады. Юк, Нуретдин абый, алай димә. Син бит җәйләү көтүен көтәсең. Ул тирәдә синнән башка кеше йөрми. Син, Нуретдин абый, давай, киреләнмә инде. Узган елны 2 сыерың күбенеп үлгәнне оныттыңмы ни? Мин сине шул 2 сыер өчен подсуд җибәрә алайдым. Калдырдым бит. Тыныч кына, кычкырмыйча әйтелсә дә, соңгырау Нуретдин бу сүзләрне аерым ачык ишетте. Астагфирулла, дип пышылдады аның төссез иреннәре. Миңлебаев йомшара төште. Син, Нуретдин абый, давай, ярдәм ит. Онытма, Мәрданша белән Гаделша балык тотып утыра иде. Мин алар янына тәмәке сорарга бардым диген. Шунда Мәрданша миңа алтын тарак табуы турында әйтте диген. Нуретдин абый, алтын тарак безнеке булгач, валлаһи сиңа да өлеш чыгачак. Мин әйтәм, алтын тарактан сиңа да өлеш чыгачак. Төрмәдән өлеш чыгачакмы? Дип сорады соңгырау Нуретдин. Төрмәдән түгел, алтыннан өлеш чыгачак, дип кычкырды участковый. Көтүче самавырны өрдергән күнитек сыман авыр сулап куйды. Миңлебаев папкасыннан кәгазьләр алды. Мәрданша, кил, утыр. Гаризаны мин язган кәгазьдән күчереп яз. Әйбәтләп яз, нәкъ минемчә итеп. Лышык-лышык борынын тартып, Мәрданша яза башлады. Көтүче белән Гаделша бик яман эштә катнашуларын сизеп, үлле-мәлле тып-тын утырды. Ярый, дуслар, диде Миңлебаев ишек катына җиткәч. Кайчан барырга кирәклеген хәбәр итәрмен. Әзер торыгыз, каушамагыз. Менә мин дә килеп эләктем бу матаукка, диде Гаделша, милиционер чыгып киткәч. Бу матаукны башлаучы да син, диде Мәрданша. Мәрди, туган, гафу ит инде. Кем уйлаган менә шулай килеп чыгар дип. Ачуланмыйм ла мин сиңа. Башымдагы икенче уйлар, су анасын сагынам, тешләремә кирип йөдәтә. Эй, Мәрди, син дә бик хисле чыпчык булып чыктың. Минем участковый маташтырып йөргән бу пычрак эштә бер дә катнашасым килми. Мин дә ничек котылу ягын табарга икән дип уйлап утырам әле. Куркам мин бу эштән. Мәрданша туган, минем дә күңел тартмый. Миңа да андый байлык кирәк түгел. Әллә баш тартыйкмы? Юк инде. Син Миңлебаевны беләсең бит. Аннары гомер буе тынгылык бирмәс. Тынгылык бирмәс дип, булайданнан игелек күргән юк инде. Юк, Мәрди. Миңлебаевка каршы килерлек көч юк инде ул бездә. Нуретдинның шыпырт кына чыгып киткәнен алар сизмәде дә. Ишек алдында аның «Хәпчи!» дип төшкергәне ишетелгәч кенә, ике дус чукрак көтүченең дә бу кәнителгә килеп кергәнен исләренә төшерде. Нуретдин абый сөйлисе сүзләрен бута бетермәс микән дип куйды Мәрданша. Күбене бүлгән теге 2 сыер хәтереннән чыкмаса, буталмаска тиеш, дип җавап бирде Гаделша. Ярый, йокла, киттем мин. Сау булып тор, тыныч йокы. Йокы тыныч буламы соң инде минем? Ярар, бик бетеренмәле син, кырдаш. Шулай итеп, алтын тарак операциясе башланды. Аның җитәкчесе милиция капитаны Миңлебаев, афераны башкаручылар Мәрданша, Гаделша һәм соңгырау Нуретдин иде.